Хәерле көн, хөрмәтле караучыларыбыз. Бүген без пәйгамбәрләр тарихына багышланган 3нче тапшыруыбызны башлыйбыз. Сезнең кызыксынуыгыз бар, язасыз, сорыйсыз, безнең социаль челтәрләргә иленгән тапшыруларыбызны карыйсыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм без бүген кабат пәйгамбәрләр тарих турында беләчәкбез. Тарих кызыклы, һәрберебезгә кызыксындыра, шуңа күрә игътибар белән тыңлыйк, ярыймы? Һәм инде бүген безнең тапшыруыбыз кунагы һәрвакыттагыча Татарстан Республикасының атказанган масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәре, гомумән, менә шу пәйгамбәрләр тарихын кичкенәдән өйрәнгән һәм безгә җиткерүче Нурия Абдулла кызы Биламуйна. Хәерле көн, Нурия ханым. Кишләр, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Дуслар, менә пәйгамбәрләр тарихы сезне кызыксындыра икән, хатлар языгыз, ярыймы? Нурия ханым, яңадан менә бу сөйләшүне пәйгамбәр кем ул? Кабат искә төшереп башлап җибәрик әле. Чыннан да безнең тыңлаучыларыбыз, караучыларыбыз арасында бәлкем безнең тапшыруны беренче мәртәбә караучылар бардыр, шуңа күрә искә төшерәбез. Һәм ни өчен без бу темага мөрәҗәгать иткәнебездә аңлатып китәрбез, Пәйгамбәр ул гади генә кеше түгел, әлбәттә, әмма кеше. Ул бердән бик акыллы һәм бик намуслы кеше. Әгәр дә ул бик акыллы булмаса, акылы камил булмаса, Аллаһ Тәгаләдән аңа ингән гыйбарәләрне ул аңлый да алмас иде һәм башкаларга җиткерә дә алмас иде. Әлбәттә. Намуслыгы турында аерым әйтергә кирәк. Һәрбер пәйгамбәр ул яшереп тә, ачык та бернинди гөнаһ кылмый һәм Аллаһыдан курка, шуңа күрә гадел яши, беркемне дә нахакка җәберләми, урламый, алмый, ялган сөйләми һәм үз гомере башкалар өчен үрнәк. Һәм шул вакытта ул бик ышанычлы кеше. Ничек сейфка куясың, шуның шикелле пәйгамбәргә тапшырырга була, чөнки ул әлеге дә баягы намуслы кеше. Һәм инде иң әһәмиятле үзенчәлеге, иң әһәмиятле сыйфаты ул рухының ныклы булуы. Һәм Аллаһ Тәгалә аңа тапшырган вазифаны авыр булса да, ничек кенә булса да башкарып чыгуы, гомеренең мәгънәсе итүе, асыл итүе. Менә Аллаһ Тәгалә шулай итеп үзе сайлап ала. Ул бер кеше дә үзе теләп кенә пәйгамбәр була алмый. Һәм Аллаһ Тәгалә үзенең куллары арасыннан берсен сайлап ала, аның күңеленә шундый гыйбарәләр сала. Ул гыйбарәләрне, ул тәртип үрнәкләрен, ул кагыйдәләрне пәйгамбәр кешесе булган кеше инде җиткерергә тиеш үзенең кардәшләренә, гомумән кешелек дөньясына. Менә аның вазифасы, миссиясе шул. Менә без ике тапшыру дәвамында Адәм галәйһиссәламны өйрәндек. Адәм галәйһиссәламның улы Шизны өйрәндек һәм Нух һәм Идрис галәйһиссәлам һәм дә Нух. Дүрт пәйгамбәрне без өйрәндек. Менә без бүген кайсы пәйгамбәрләрне белербез? Адәм галәйһиссәлам да аның улы Шиз һәм аның тукымыннан булган Идрис һәм аның тукымыннан Нух галәйһиссәлам, алар барсы да борынгы заман пәйгамбәрләре. Без әйтеп үттек, аларның тышкы кыяфәте дә безнең хәзерге кешеләрнеке кебек түгел. Адәм галәйһиссәламның буе, без әйттек, 60 терсәк, ул бит инде бик озын буй дигән сүз. Әлбәттә. Һәм ул гүзәлләрнең гүзәле була һәм аны Аллаһ Тәгалә үзенең рухын өреп балчыктан кеше итә һәм әлбәттә аның тукымы да үзенә ошаган чибәр, матур кешеләр булалар. Һәм алар зур булалар. Без инде беләбез, ул кешеләр Аллаһка инануны онытып, үзләре арасындагы тәкъва кешеләрне генә белеп, Тәкъва нәрсә дигән сүз? Тәкъва кеше, менә Аллаһка инана торган, буйсына торган, үзләрен тәртипле тоткан, шундый әдәпле кешеләр булалар. Әдәпле, иманлы кешеләр. Ләкин алар пәйгамбәр түгел. Алар пәйгамбәр түгел. Ул вакытта әле без дин турында сөйләмибез, гомумән иман турында сөйлибез. Димәк, Аллаһка ышану, аның фирештәләренә ышану, без беләбез иманның баганаларын. Һәм шул тәкъва кешеләр бер заман алар инде үлеп китәләр, без беләбез, һәм Нухның кардәшләре аларның һәйкәлләрен куялар, һәм берничә буын алышканнан соң ул кешеләрнең кемлеген оныталар, һәм аларның һәйкәлләренә табына башлыйлар. Шулай итеп путларга табыну башлана. Менә инде путларга табыну гадәте туфан булганнан соң, Нух галәйһиссәлам заманында, без беләбез, Аллаһка инанмаган кешеләр туфанда алар батып үләләр. Һәм Нух галәйһиссәлам белән
Аның 7 гаилә әгъзасы, 3 баласы, 3 малайы, Өч 3 килене һәм ул үзе, һәм дә аңа ияргән, Аллаһка инанган кардәшләре була. 80ләп кеше. Алар инде без беләбез, көймә килеп туктагач, менә әкренләп үрчи башлыйлар. 3 малайыннан үрчеп китәләр. Менә аның Хам дигән бер малайыннан хәзерге Йемен дәүләте урнашкан җирдә, менә күз алдына китерү өчен, сул якта картада Африка, уң якта Гарәп ярым утравы. Менә ул Гарәп ярым утравы без беләбез инде анда Мәккә шәһәрен, өстәрәк Мәдинә шәһәрен, ә менә Мәккә шәһәреннән астарак, җылы якка, Индия океанына китсәк, анда Йемен дәүләте бар. Менә шул Йемен дәүләте, хәзерге Йемен дәүләтенең җирлегендә әдип дигән халык яши. Алар инде шулай ук әле дәү буйлы, озын буйлы, алар мәхәббәт кешеләр булалар. Һәм аларның торган җирләре дә бик матур була. Менә хәзерге көндә без беләбез, Гарәп ярым утравы бит инде күпчелек шул җир. Оазислары бик әз. Ул вакытта бик матур урманнар була, ямь-яшел агачлар үсә, ямь-яшел басулар, иген кырлары, бик матур җирдә яшиләр әдипләр. Һәм инде әлбәттә табигать бай булгач үзләре дә бай булалар. Бай булгач тәкәббер булалар. Үзләре дәү, үзләре чибәр, үзләре бай, һәм инде үзләренә үзләре нык ышаналар. Һәм шулай итеп Аллаһны оныталар. Путларга табына башлыйлар яңадан. Һәм аларның үзләре арасыннан, менә шушы халык, әдип халкы арасыннан Аллаһ Тәгалә аларга пәйгамбәр җибәрә. Худ дигән кешенең күңеленә пәйгамбәрлек миссиясын сала Аллаһ Тәгалә. Һәм менә күз алдына китерегез. Кешеләр яшәп яталар, бөтенесе бер төрле җәмгыять. Һәм шулар арасыннан берсе туа, һәм ул башкалар ышанганга да ышанмый. Башкалар эшләгәнне дә эшләми. Аның күңеленә Аллаһ Тәгалә иман салган. Менә пәйгамбәрлек шундый серле әйбер. Һәм ул әйтә, ул бит күреп тә карамаган, китапта укып карамаган, әйме, ишетмәгән дә. Әмма аның күңеленә Аллаһ Тәгалә сала, үзенең берлеген һәм аның галәмне яратучы икәнлеген. Һәм ул әйтә, без нигә буларга, бу ташларга, бу путларга табынабыз? Аңа башкалар әйттеләр, ничек без табынмыйбыз? Бабаларыбыз табынган, аталарыбыз табынган, без дә табынабыз. Ул әйтә, аларның сезгә нинди файдасы бар, нинди ярдәме бар? Алар андый сорауларны биреп карарга кирәк бит әле башта, шулай бит. Вот. Әнә шул сорауларны ул халык бирми, ничек барган, менә ничектер бер кыек киткән, шул кыек белән баралар. Аларның Аллаһ Тәгалә күңелләренә салмаган була иманны. Һәм Худ галәйһиссәлам нык тырышып карый. Без беләбез, пәйгамбәрләр, борынгы пәйгамбәрләр озак яшәгәннәр. 100 еллардан артык. Көймәгенә төшәгәннәр. Көймәне генә Нух галәйһиссәлам 100 ел төшәгән. Үзе 950 ел пәйгамбәрлек эшен алып барган. Аңынчы күпме яшәгән, аннан соң күпме яшәгән. Күпме бар әле анда төрле мәгълүмат. Менә Худ галәйһиссәламның гомере ул кадәрле зур булмый, әмма булган кадәрлесендә ул кардәшләрен үгетли. Ничек булдырала, шулай итеп үгетли. Нәтиҗәсе буламы? Нәтиҗәсе булай. Алар аңардан һәр вакыттагыча инде пәйгамбәрләрдән халык һәр вакытта мугҗиза сорый. Менә син шундый Аллаһның якыны, яратканы булгач, син безгә шундый мугҗиза яса. Худ галәйһиссәлам җавап бирә: Мин Аллаһ Тәгаләнең хәзинәсенә дә хуҗа түгел. Мин аның ихтиярына да хуҗа түгел. Мин аның бары тик илчесе генә. Мин аның илчесе, ул әйткәнне генә сезгә җиткерәм. Һәм, алай булгач без үзебезнең путларыбызга табынабыз. Һәм яхшылык белән аңламаган халыкка Аллаһ Тәгалә начарлык белән дә күрсәтә үзенең барлыгын. Һәм ул начарлык әздән башлана. Башта бу ямь-яшел матур илгә Аллаһ Тәгалә корылык җибәрә. Корылык килә, әмма кеше әле аңламый. Бу Аллаһ Тәгаләнең җәзасы икәнлеген. Барыбер бер кем ышанмый. Худ галәйһиссәлам бит дәвам итә үзенең пәйгамбәрлеген. Ул һаман үгетли әле. Вакыт бар. Аллаһ Тәгалә менә уптым илаһи гына җәза җибәрми, әкренләп. Кеше игә килергә булса, игә килергә вакыт мөмкинлеге бар. Әмма әдит халкы
уйламый да. Аллаһ Тәгаләгә буйсынырга. Алар әйттеләр, менә без хәзер путларыбыздан сырыйбыз. Менә безнең татарда да бар бит карга буткасы ясау. Мәҗүсилек. Мәҗүсилек. Менә шуларның үзләренең карга буткаларын ясыйлар, үзләренең путларыннан сырыйлар, безгә яңгыр җибәр. Һәм көтәләр инде, менә килә. Бер заман булып күренә. Һәм алар инде Худ галәйһиссәламгә әйттеләр, менә күрдеңме? Безнең илаһларыбыз безгә булыт җибәрде. Булыт килә дә яңгыр ява. Худ галәйһиссәламның күңеленә Аллаһ Тәгалә алдан ук сала, бу булыт түгел. Булыт түгел, һәм сиңа инанганнар белән ул аңарга яшеренергә куша. Худ галәйһиссәлам яшеренә, һәм булыт килә, кап-кара булып, яңгыр шикелле кешеләр көтәләр, сөенәләр. Бер заман ул килеп җиткәч күренә, бу булыт түгел, бу давыл. Ул давыл үзе бердән кара комны урап килә, үзе көчле була. Икенчедән үзе бик салкын була. Менә бозлы җил була ул. Бозлы җил комга уралып, агачларны, иләрне, кешеләрне, малларны астын өскә китерә. Өскә күтәрә, аска бәреп сала. Менә шулай итеп бу давыл 8 көн, 7 төн шулай итеп дәһшәтле, салкын, җилле, усал давыл менә шулай итеп бөтен тереклекне юкка чыгара. Менә теге матур урманнарыннан теге янган шырпы шикелле генә таяклар гына кала. Яшел басулар ком белән каплана, иләр ком белән каплана, һәм кайчандыр бик гүзәл оазис шулай итеп чүлгә әйләнә. Менә шулай итеп әдит халкы юкка чыга. Инде Худ галәйһиссәлам үзенә ияргән, Аллаһ Тәгалә инанган мөэминнәр белән исән кала, һәм китапларда язу буенча ул инде соңгы көннәрен Аллаһ йортында, Аллаһ йорты без беләбез, Кәгъбәдә, Аллаһ йортында үткәрә. Бер Аллаһ кына белә, без белмибез. Менә шул бурынгы пәйгамбәрләрнең хәзер тагын берсен сөйләп китә. Салих исемлесен. Худ галәйһиссәламнан соң берничә гасыр уза. Төрле чыганаклардан карыйм инде, бер 300 гасырлар уза. Бу әлбәттә безнең эрага кадәр берничә мең ел элек булган хәлләр. Һәм пәйгамбәрләр тарихы ул бит әкият кенә түгел. Чынбарлык. Андагы пәйгамбәрләрнең барлыгы булганлыгы турында тарихи, төрле археологик мәгълүматлар бар. Менә әйтик, хәзер сөйли торган Салих пәйгамбәр турында мин кызыксынып эзләгән идем. Сугуд Гарәбстанының әйтеп киткәнемчә без беләбез инде Мәккә шәһәрен. Мәккәне, Мәдинә. Аннан Мәдинәне беләбез. Менә Мәдинәдән дә төньяккарак китсәң, анда Мадаин Салих дигән җир бар. Мадаин Мәдинә шәһәр дигән сүз инде, Мадаин күп санлы шәһәрләр дигән сүз. Салих шәһәрләре. Менә алар бүгенге көндә буш. ЮНЕСКО оешмасының объектлары булып торалар. Һәм 2019 елны, моннан 5 ел элек, Сугуд Гарәбстаны анда туристларга юл ачты. Менә ул нинди шәһәрләр? Алар кыядан уеп ясалган шәһәрләр, бийек-бийек йортлар, бийек-бийек храмнар, бийек-бийек зияратлар. Менә песчаник дигән таш бар бит әле, без беләбез инде ул йомшак таш. Йомшак таштан уеп фасад ясалган, тауның ишенә куыш итеп биналар ясалган. Менә интернеттан карый аласыз, Мадаин Салих шәһәре. Инде үзенә килгәндә Салих ул Сәмуд дигән халыкның бер улы була. Менә Сәмуд халкы шушы җирдә яши, шушы җирлектә. Һәм алар инде теге алып халыкларның соңгы әйтик, соңгылары дип әйтергә кирәк инде. Борынгы кешеләрнең, алып халыкларның. Һәм Салих
Пәйгамбәр шулай ук үз халкыннан булганга күрә, менә ул русларда шундай әйтем бар, в своем отечестве пророка нет. Нәкъ шул мәкаль исемә төште. Әйе, татарчасы инде менә үз илеңдә Илеңдә пәйгамбәр булмый булмый. диләр. Әйе, син үз илеңдә пәйгамбәрлек аласың икән, сине халык танымый. Әйтә, Әйе. син кичә генә безнең белән бәрәңге ашаган идең. Әйе. Шулай бит инде без электеге укытучылар бәрәңге белән балык ашамый дип Инанган. инанган кешеләр бит инде без шул буын. Шуның шикелле пәйгамбәрлегенә дә ышанмыйлар. Бик күп аңардан дәлилләр таләп итәләр. Салих пәйгамбәр аларга әйтә, менә аның шундый сүзе бар. Ул әйтә, мин сезнең путларыгызга табынмыйм, аларны танымыйм, ул гына түгел, мин аларны каһәрлим һәм баш тартам. Бу аның кабиләсе, аның халкы өчен бу инде бу искиткеч бердән алар инде кабул итеп алалар аны авыр итеп. Салих пәйгамбәргә нинди кыюлык кирәк булган? Әйтергә шул сүзләрне. Шул сүзне. Менә гафу итегез инде, менә әйтик, Ленин илендә яшәгәндә, Совет илендә, кемдә кем әйтсә, мин Ленинны танымыйм, ул гомумән безнең беркемдә түгел, мин аңардан баш тартам дип әйтсә, менә җәмгыять ничек аны кабул итеп алыр иде. Шуның шикелле бу бит инде идеологик каршылык дип әйтергә кирәк. Һәм Салихның халкы бу бик көчле сүзләр булалар. Ул әйтә, менә сезнең илаһларыгыз көчле булса, мине җәзалап карасыннар. Җәзаласыннар. Ну, бу бит менә русча әйткәндә вызов. Әйе. Әйе, син әйтәсең, башка аргументың калмаган күрше. Аптыраганнан. Аптыраганнан, әйе. Халык та мөгъҗиза таләп итә, алар әйттеләр. Менә синең ярар, синең Аллаң нәрсә эшли ала? Ул безгә әйтик, дөя ясый аламы менә таштан? Ташлар бит инде таш иле, күрдек. Таш иле, таштан уеп шәһәрләр ясыйлар. Таштан дөя ясый аламы? Ташны дөя итә аламы? Салих галәйһиссәлам әйтә, ала. Ул дөя гади дөядән зуррак була аламы? Була ала. Аның төсе шундый була аламы? Була ала. Аллаһ Тәгалә бар нәрсәне дә булдыра ала, ди Салих галәйһиссәлам. Шулай итеп, әллә ничә сыйфатын санаганнан соң дөяне. Алар әйттеләр, алайса безгә ясасын таштан дөя. Шул чагында без ышанырбыз, диләр. Бит ничек Худ галәйһиссәлам әйткән, шулай ук Салих галәйһиссәлам да әйтә ала. Аллаһ Тәгаләнең хәзинәсенә дә ул хуҗа түгел, ул аның ихтиярына да йогынты ясый алмый. Ул аның күңеленә салганны туганнарына, кардәшләренә җиткерә ала. Һәм ул инде нишләсен, тизрәк барып Аллаһ Тәгаләдән ялварып сорый. Аллаһым, син үзеңнең барлыгыңны, берлегеңне бу халыкка күрсәтер өчен, алар сораганны зинһар өчен аларга күрсәт, ди. Менә бер заман кыя ярыла, кыядан нәкъ халык нинди сораган, шундый дөя килеп чыга. Ул дөя килеп чыга, ул гади дөяләрдән зуррак була, аның төсе шулай җирәнрәк, кызгылт җирән була. Һәм ничек уйлыйсың, кешеләр ничек кабул итте дип. Беренче күрүдә әлбәттә, бер-ике көннән соң, ну и что, дигән шикелле, исләре дә китми. Бу дөя, әлбәттә инде дәү дөя, ул бик күп су эчә торган була. Су юк. Менә су бит инде алтын бәрабәренә чүлдә. Шуңа күрә Салих галәйһиссәлам сорый халыктан, әйдәгез, бер көнне Аллаһның бу дөясе эчсен. Икенче көнне халык суны алыр. Дөя күп эчә бит бер эчкәндә. Икенче көнне сез алырсыз. Шулай итеп, Аллаһ Тәгалә Салих галәйһиссәламның күңеленә сала, бу дөя йөрсен. Аны чалырга ярамый, аңа тияргә ярамый, бу Аллаһ биргән дөя. Һәм шулай итеп, бу дөя йөри, бер көн су эчә шишмәдән ул, икенче көнне халык ала. Бер заман халыкка су җитмей башлый. Су җитмей дәүдә генә түгел, су бар. Уңайсызлыклар, менә бүген аласы килә суны, ләкин бүген дөя көне. Иртәгәне көтәсе килми. Халык ризасызлык белдерә башлый. Шуннан соң бер хатын
бай гына бер хатын. Үзенең икедән туган абыйсы дип әйтим, ир туганын әйтә. Мин сиңа кияүгә чыгам байлыгым белән. Әгәр дә мәгәр син шул дияне үтерсәң. Аннан соң тагын бер карчык та шулай. Бөтен булганыма бирәм дип берничә кешене яллый. Менә шушы дияне үтерсәгез ди. Ике хатын кыз фитнә башлый. Аларга шулай кушылалар иратлар, 9лап кеше булалар. Һәм шуларның арасыннан берсе үләндә йөргән, болында йөргән диянең аягына ук ата. Дия бит зур, аның янына барып кара. Аны булай гына үтереп булмый. Булар инде үтерергә ниятлиләр, һәм аягына башта ук тидерәләр, һәм йөгереп килә башкалары тиз генә йыгылган, әле йыгылмый ул вакытта, аксый башлый мискин дия. Аның тиз генә аяк сеңерләрен кисәләр. Аяк сеңерләрен кискәннән соң ул дия йыгыла. Йыгылганнан соң менә шушы 9 кеше пычаклар, балталар белән инде бу мискин дияне тапыйлар. Инде бу дия 1000-нчы бер елга якын йөргән була бу халык арасында. Һәм аның инде кичкенә генә баласы да туган була. Шул дия баласы әнисен үтергәнен күреп куркып тауга чаба. Һәм тауга чапканда ул 3 мәртәбә бик ачы итеп, үзәк изгеч итеп кычкыра. Аны Салих алейһиссалам ишетә һәм аңлый, дияне үтергәннәр. Һәм ул аңлый инде, менә бик тиз киләчәк Аллаһ Тәгаләнең җәзасы. Ушканны эшләмәгәнгә һәм инде менә ниятләп торып шулай, җыелып торып, фитнә кырып шулай итеп үтерүләренә. Һәм чыннан да 3 көннән соң Салих алейһиссалам Аллаһ Тәгаләдән хәбәр ала. Аңа яшеренергә, качарга кирәк, аңа тимәячәк җәза. Һәм күктән, менә әйтәбез бит әле, кыямәт көне алдыннан сүр торбасының тавышы ишетеләчәк. Ул үзәк өзгөч булачак. Бүтән кешенең күңелен тетрәчәк. Ул тавыштан таулар ишелеп төшәчәк. Менә шундый җир бар, кыямәт алдыннан нинди хәлләр буласын. Менә шуның шикелле сүр торбасыннан килгән аваз шикелле аваз килә. 1 мәртәбә, 2 мәртәбә, 3 мәртәбә. Һәм Самуд халкы баскан җирендә тора таш катып үлә. Менә шул тавыштан. Шулай иттереп, менә борынгы халыклар, Нух алейһиссаламның әле ул бит әле ул туфаннан коткарып калган борынгы халыкларның тукымнары бит инде дәвамчылары. Менә шулай иттереп, алар үзләренең путларына шулай вакыт үткән саен кире әйләнеп кайта. Менә шулай итеп борынгы халыклар бетә. Менә Аллаһ Тәгаләнең без инде су белән дә җәзалаган халкын турында сөйләдек. Менә бозлы җил белән, менә бусы инде тавыш белән, искиткеч тавыш белән. Менә шуның белән борынгы пәйгамбәрләрнең тарихы тәмам. Рәхмәт, Нурия Абдулловна, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, бүгенгә 3нче тапшыруны тәмамлыйбыз. Тапшыруның дәвамы булачак. Нурия Абдулловна, сезгә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашулар кадәр дип, тамашачыларыбыз белән сау булышыйк.